Авыл җирендә яшәүче гаиләләр тырыш һәм үҗәт булулары белән аерылып тора. Иске Карамал авылында гомер итүче Илһам Хамматуллин гаиләсе дә искәрмә түгел. 70 баш кәҗә асрый яшь гаилә. 3 ел элек 2 кәҗә белән башлыйлар алар үз эшләрен. Башлыйлар дип әйтү генә дөрес булмас. Чөнки дәүләттән бирелүче субсидия фәлән артыннан йөрмичә, фермер хуҗалыгы буларак теркәлмичә, сакаллы хайваннарны үз тырышлыклары белән карап, тәрбияләп яталар. Олы кызыбыз Алиби белән итәдер, ширлидер инде. Бит ни бар я үзенең шуңа инде без ике кәҗә алып, шуның белән файдаланам инде, файдасын күреп, и шушы кәҗә системасына кирип киттек. Буның өчен инде безнең бик күп төрле породалар безнең, Зайнский, Небенский, Альпийский порода инде. В основном без тукталып калдык Альпо-Небенский породага инде. Хәзер эшлибез безнең в основном бара Альпо-Небенский порода инде. Безнең хуҗалыкта 70 кәҗә бар инде. Шуның 35-е сауыла. Шома белән инде шушы күләм шушы кәҗәләрдән без инде 50 литр шамасы сөт савып алабыз. Бу сөтне инде авыл халкына кирәкле кешеләргә инде кемнәрнеңдер балалары аллергия белән интегә шулар килеп ала инде. Кемнәрдер ашказаны өчен врачлар эчәргә куша, шуның өчен килеп алалар инде. Беренче кәҗәләрне Хамматуллиннар Җәлил бистәсеннән алып кайткан. Бүген аларның хуҗалыгында Нубийский, Альпийский, Заанинский токымлы кәҗәләр тәрбияләнә. Гаилә электр көтүче дә алып куйган. Малкайлар көн дәвамында үз иркендә үлән чимшенеп йөриләр. Безнең әле бүгенге көндә үзебезнең бюджет белән инде дәүләт программасы кулланган юк. Ул программалар белән кызыксынабыз. Бүгенге көндә инде анда инде мөмкинлекләр бик зур. Алдагы яшәйсе нидә инде? Гомердә инде Алла берсә кулланырга дигән исәп бар инде. Хамматуллиннар эшләрен гаилә белән бергәләп алып баралар. Ярдәмгә 3 балалары да килә. Миңа 13 яшь, мин мәктәптән кайткач, әти белән бергәләп кәҗәләрне карыйбыз инде. Җәй вакытларында без кышкылыкка аларга печән әзерлибез. Әби бабайларыбыздан ишетеп белүебезчә, кәҗә сөтенең файдалы үзлекләре бик күп. Аллергияга файдасы ифрат зур дип тә беләбез. Дөрес әйткәннәр, теләгән әмәлен, теләмәгән сәбәбен табар дип. Бу гыйбарә нәкъ менә Иске Карамал авылында гомер итүче Хамматуллиннар турында. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.